Бүген Чуваш Республикасы башкаласы Чебоксар шәһәрендә Каруан Мирас фестиваленең йомгаклау тамашасы булды. Фестивальдә төрле бию, җыр, фольклор ансамбльләре һәм Чувашстанның танылган җырчылары, биючеләре чыгыш ясады. Каруан Мирас фестиваленең йомгаклау туры Чуваш Республикасы башкаласы Чебоксар шәһәрендә иҗтимагый мәдәни татар хәрәкәтенең 30, бөтен татар иҗтимагый мәдәни үзәкнең 20, Чуваш Республикасы милли мәдәни татар мөхтәриятенең 10 еллыгына туры килде. Бәйрәм уңаеннан Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Даниш Шакиров Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән мөхтәриятнең ансамбленә Тальян гармон бүләк итте. Безнең бүгенге көндә Чуваш Республикасында милләттәшләр турында әйткән вакытта аның һәрберсе талант иясе, аның һәрберсе зыялы, аның һәрберсе татар өчен җан киеп йөрүче милләттәшләребез. Шулаймы, килешәсезме? Менә бүген залны тутырып чыгырдап килгәнсез. Сезгә барыгызга да мин зур рәхмәтле. Әлбәттә, бик күп нәрсә җитәкчедән тора. Менә безнең бүгенге көндә Чуваш Республикасының милли мәдәни мөхтәриятенең рәисе булып Гыйбадин Фәрит Абдулла улы тора. Менә аның активлыгы һәм һәрберегезнең агзаларының гомумән җирле оешма җитәкчеләренең мөхтәрият барысында берләштерә алды. Бүгенге көндә дә зур актив эшләр башкарасыз. Ул эшләр бихисап күп. Безнең әле һәрбер айны Бөтен дөнья татар конгрессының планын карасак, Чувашиядә, Урмаймы, Тукаймы, Шыгырдандамы, Чебоксардамы һәрвакыт милли мәдәни, фәнни гамәли чаралар булып узып тора. Һәм юкка гына түгел инде, киләсе елда безнең июльнең 7-сендә Бөтен дөнья татарлары милләттәшләре Чебоксарда федераль сабантуйга җыелачак. Ул шулай зур шатлыклы, куанычлы хәбәр барыгызга да, тагын безнең милләттәшләребезне туплый торган чара. Мин аерым әйтәсе килә безнең милләттәшләр турында, чөнки Чувашиядә милли тормыш белән дин һәрвакыт алар бергә үрелеп бара. Һәм бүгенге көндә менә бу тынычлыкның да, яшәешнең никадәр югары дәрәҗәдә булуының нигезе дә без һәрвакыт әйтеп киләбез, менә шунда дип уйлыйм. Чөнки бүгенге көндә җыры да бар, биюе дә бар, ансамбльләре дә бар, мәчетләре дә торгызыла, фәнни гамәли укулар, җыеннар, форумнар узып килә. Менә бу бар эшләрнең нигезендә аның һәр көнлек хезмәт. Шуңа күрә менә шушы хезмәтегез өчен, эшчәнлегегез өчен татар дөрес әйтә, ашаган белми, тураган белә. Шуңа күрә менә һәрбер эшнең нигезле системалары рәвештә алып барыла торган эшнең нигезендә менә сезнең тырышлык, хезмәт сөйсәнлек һәм татарга булган күңелегездәге татар рухы һәм татарга булган мөнәсәбәтегез. Мин чын күңелдән Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты һәм безнең Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, милли шура рәисе Шахрази Гаяз улы исеменнән һәм Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Закир Фернандзинур улы исеменнән зур сәламнәремне тапшырам һәм истәлекле бүләкләр тапшырырга рөхсәт итегез. Бүләккә килгән вакытта безгә инде Фәркәт Пулыч хат язып җибәргәндә язган иде. Милли хәрәкәтнең 30 еллыгы, милли мәдәни үзәкнең 10 еллыгы, безнең мөхтәриятнең 10 еллыгы, үзәкнең 20 еллыгы. Гомумән менә Урмай ансамблен алыйкмы, менә монда бик матур гына сәнгать мәктәбенең оркестр утырды. Ул шулай бик зур хезмәт. Ул бүгенге көндә оркестр тоту һәр көнлек хезмәт аның нигезендә. Һәм гомумән монда Чебоксарда булган безнең ансамбльләр, безнең монда җирле оешмасыбызда Айдар әфәнде, менә Мансур хәзрәт һәрвакыт бергәлектә, әлбәттә дәүләт структуралары белән бергә без һәрвакыт элемтәдә. Менә бүләккә килгән вакытта Фәрит Абдулловичтан сорыйбыз. Бер истәлекле бүләк тапшырасы иде. Анда да шәхсән үзенә сорамады.
ансамбль үшін керек деп бүлек сұрады. Біз бик рәхәтләнеп Тальян гармон алып келдік. Шушы Тальянны тапшыруға рөхсәт итегез. Шын күңелдә безнең Тальян гармончыларның ең оста булган ясаучысы махсус сезнең өчен ясады. Тапшыруға рөхсәт итегез. Hayır,